Автомат сүтіп жею, ату, егіру, йөк машинасын ерту бүгін Теләші районында хәрби хезмәткә чакырылган егетләр өчен спартакиада узды. Ярышларда катнашу аларга армиядә барлык авырлыкларны да җиңәргә ярдәм итәчәк ди оештыручылар. Чөнки егетләр инде быел ватанны сакларга илнең төрле төбәкләренә юл алачак. Марсель Кырбанов 3 минут дигәндә 50 тапкыр гир күтәрде. Күбрәк тә булдырам, вакыты гына бетеп китте дип шаяртып куя. Спорт белән дус икәне әллә каян күренеп тора. Егет армиягә барырга да әзер. Машкы фотка дип уйлап торам. Әти, абый, машкы фото сөйткәннәр иде. Егетләр автомат сүтеп җыя, аркан тарта, противогаз кия, йөгерә һәм башка күнегүләр ясый. Быелдан үзгәрешләр дә бар. В этом году Быел пневматик мылтыктан ату электронлыга алыштырылды. Бу усул куркынычсызрак. Егетләрнең машинага тигәнме икәне компьютерда күренә. Быел бу егетләрнең күбесе солдат каешын буачак. Хәшә хәзер. Уйламчы анда безне ныгытып кайтаралар. Армиядә булачак эшләрне эшләргә хезмәт иткәндә булыша торган әйберләргә әзерләндем. үзеңне тотырга өйрәнәсең. Беренчедән, икенчедән әниятен хөрмәт итә башлыйсың. Һәр команда составында 2 егет С категориясе булган машина йөртү таныклыгына ия. Алар бүген КАМАЗ йөртү осталыкларын күрсәтәләр. Менә шушы сары таякларны аудармыйча, елан күнегүләрен үтәргә һәм арт белән гаражга керергә тиешләр. Андрей Просневка 19 яшь кенә булса да, йөк машинасын оста игәрли. Бүген дә яхшы нәтиҗә күрсәтте. Все хорошо, одна. Барысы да яхшы, тик гаражга кергәндә бер таякны аудардым. Шуңа 3 секунд вакытым саналмады. Спартакиадада җиңгән егетләр хезмәт итү урыннарын үзләре сайлый ала, ә өйрәнгәннәре үзләре шундый җитәкчеләр. Быел Татарстаннан 3500 егет армия сафларына китәчәк. Көзге чакырылыш 25 декабрьдә төгәлләнә. Теләші районыннан Шулпан Касыймов, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы.